Жамағат ғафу итегіз, мен қайсы жерде үзілгенін білмеймін. Бәлки шулай керектір деді. Енді ярты сағат енді тіңкәгізге тиіп енді шуға көре башта енді шексіз болмасқа тиішінді. Шуға көре мен енді кімге қызық давам етесіп келе. Мен қызғанышқа қаршы білмеймін енді қай жерде үзіліп кетті. Мен ауыл хақында шелегенім, міне кірішінлер шундай иплі біздің хатта әне айтадыр, міне қысқағын айтып салам енді. Балалары бек оңған шундай тәртіплі, мен де суал қайтсам, олар хатта Рәшид апа берігіз қиянтәні суыңны көтеріп барам деп хатта кетіріп берәләр, шылай деп негіл мақтыдыр. Әлік бит біз кірәшінлер білен түрлі мінәсәбәт болды. Алар чүнки алар ауылның бүтән шетінде тұралар, урыс арасында. Шуңа көрә енді бізде Құран ашылар дыралар, бізде тек кірәшін біздің бар иде құдағи шулны ғына шақырадыр, һәм урыс күрше маржа ахираты бар, әнинен бик яхшы татарша сөйләшкән шулар ғына хатта буладыр. Ул икәүләре дә Құран оқығанда қолларын көтеріп отырадыр. Әни мәрхүм әйтә, ул менә бүтән көрәшләрендә шақырсам ди, ул алар янында ұялып ди қолын көтәрмейдір. Әмма мен ди өзен генә шақырсам, аны ди, ул хатта ни дуға қылғанда қолларын көтеріп отырадыр. Ул әбинен, біздің әднинен анасының шул тіге утар деген бір Қазан яғында ауыл шуннан екен, абу шул көрші ауылдан болған екен кірәшін құдағи. Көрдіңіз ме нешік дүния тіге как причудливо тасуются карты судьбы деп нәрсәп әйтсәргә була урысча инде. Шуны айтасың келе жамағат. Ул тіге инде күйеуі ире инде дүния қалдырғаш, ул шықты да бір урысқа, менің ілік бір усал әшәкі тарих бойынша оқытушы шунын. Инде бу шуңаға үйленді да тұрды инде. Ауылда инде ир кешегә айырым бір үзенә яшәргә бик авыр, катлаулы. Шуңа күрә ул шунда тұрды. Булар юашка шаган инде. Шул бара нигә күлгә балык тотырга карасам, гөл артыннан шул сирәтлеп пси бара. Шуны мен сезгә сөйләдемме, юкмы псине? Әгәр дә мин әйткән булгансын булсам, анда кергән булса, гафу итегез. Кабатлап әйтәм инде, бәлки кермәгәндер. Шуны аптырым, мен әйтәм, каян пси белә? Бүтән кеше булса уйлап торыр иде. Бәлки менә кибеттән алып кайтадыр балыкны, я базардан, я күршедән сорап аладыр, я урлап ала каяндыр дип, әллә нәрсә дип пси аңлап тора, ничек менә бу хуҗасы китте балык тотырга, бу артыннан бара шунын ни күлгә. Шунда балыкка өметләнеп балык тотыр дип шуны нитә. Шул сөйлидер урыс, менә әйтә пси нәрсә дип. Шуңа күрә ул пси гел аны мин сөйләп киткәнем, хәзер менә шул нине бер хәлне шунда қарасам, көз ташладым, сүнгән икән, біткән икән видеом, урыны қалмаған икән. Шуңа күрә мен сезгә менә хәлендә қорқмыйча сөйлим. Ул теге вакытында әни мәрхүм мен кайтсам, мәктәптән пси йөгереп йөри, балаларын ташып ята. Яңа гына тапкан балаларын, шуларны бу өйдән нигә үйнең өстенә менеп ничектер баскыч бит. Анда безнең әти мәрхүм кич булса, теге Акшам деп кояш батқанны күрмей, шуңа күрә үйләр комашаулый, шуңа күрә ул нигә баскычка, агач баскычка басып, мучаның түбәсенә менеп, шуны карыйдыр, кояш батканны, шунасын акшам намазын укыйдыр ул. Шуңа күрә бу шул пси балаларын тотканда инде ширатлап алып, яңгына туган балаларын муеннан төшнәп, шуны берәмләп, шул баскычка, агач баскычтан бер нинән нәрсә инде оныттым, мен әйткәнем шул теге ступенька инде урысча. Менә башта мен теге видеода ул сүзне кулланган, хәзер онытып торам инде. Шуларны мәсәлән ул сикереп шулай нитә икән ул түбәдә анда теге без ничәнче 72нче елнымы, хатта мен бик кичкенә чакта Ташкент ягыннан килгәннәр туганнарыбыз, шулалар мені алып барып ярты җәй дәврендә апам белән кунак иттек без анда. Шунда булган ик. Шулар инде үйне төзеп яткач, өйдә инде төзелеп ята, төрле исләр, нәрсәләр, шуңа күрә нәрсә инде өстә үйнең өсе чердак дип атыйлар инде урысча. Шунда торган ик. Бу шунда апара икән хатта. Апара балларын бу пси берәмләп шунда апарып ташлый. Әни мәрхүм шунда мен сорасам, ул әйтә, мин анды шифонерны ачсам ди, ул бәбиләгән шунда ди.
Мен инде бірінші фикір шундай уйде ашуланган эмди, ул ашуланганны сизди да ди. Шул балларынды ташып ята ди, шуннан ди. Күрдегезме менә? Ул башта шул ни шифонер içinde бәбиләгән, әмма теге әни рушкаш, ашулангач, инде шумаган, инде ашуланганмы, нәрсәме, әллә рушканмы? Шуңа күрә ул берәмләп балларын шул теге өйнең өстенә алып барып ташый икән шунда менә. Менә кем әйтер акылсыз ди балалар. Алар күп нәрсәләр менә. Акыллы дип нителәр. Алар бит менә эткә караганда иреп дуракланып машина артына шауып бармыйлар мәсәлән. Алар бер кайчанда менә эт мәсәлән бездә йортта бар. Ул тизәген, ягъни бугында ашап куялар, ул кешенекендә хатта ашап куя. Песи алай түгел, шунысы песи юына мәсәлән, ул юынмый. Песидә тик шул теге әйтәләр, тилегенә пешерак бөтен җире чиста ди, әттә киресенчә тилегенә чиста ди, калган бөтен җире ди, ни ди? Бөтен җир аны шулай пешерак ди. Ул менә кайсы вакытта әллә җирдә төрле җирдә аунылар алар хатта. Аны менә аптырыйсың, кешеләрне теге этне мәсәлән үпкән булалар, бурынна үпкән булалар, тегеләй була инде, хатта ул төрле хәл була инде. Кешеләр менә бигрәк этне ярата. Әле миңа бер кемдер белән сөйләшкән идем, әйтәм, этләр хакында кичә сөйләшеп киткәник. Ул әйтә, менә ди, хатта кешене кызганмыйлар, ягъни урысча жәлләмиләр инде. Үзен этен жәллиләр ди менә ничекте. Менә ул һөҗүм итә мәсәлән кешегә, я сабыйга. Алар бердә сабыйның хәлен хакында кайгырмыйлар, шул эте бер нәрсә булмасмы дип кайгырып яталар. Менә шул хайванга әйләнеп яталар кешеләр. Ул менә күп кешедә шундый күренеше. Инде хәзер ул Аллага шөкер үзгәреш бара, менә аларга ошейник әллә нәрсә кигән булалар. Элек менә мин шунда йөгерү белән шөгыльләнгәндә, хатта төннә караңгыда йөридерим. Аны инде мыш-мыш килеп артымнан килә, бу нәрсә дисәм, ул шул булып чыккан икән хатта. Менә сезгә бик матур күренеш хәзер була. Тәкъдим итәбез җәмәгать. Менә тегендә менә хәзер кызык, кемгә кызык нәрсә. Минем икенче бүлегемдә сөйләгән әйберләрем кызык булмаса, ичмасам сезгә менә кичкенә компенсация. Әле төтеннәре яңа бер төсле төтен чыккан ие. Бәлки хәзер булмас инде ул. Кабатламас. Монда исе килде. Менә монда Аллага шөкер, шәһәр үзәгендә урман бер ягына уйласаң, ни күңелле ичмасам, халык арасына чыгарга менә шулай күңелле мизгел бар. Вот, менә нәрсә әйтәс килә, псиләрен сөйләп киткән инде анда, псиләр инде безнең ни шунда мин кичә урамда сөйләштергән ул бүтән дин кешеләре инде мин ага сөйләдем, әйтәм, истәлектә бар халыкларыбызның, мусулман халыкларында Пайгамбар алейһиссалам вакытында шапаны белән ятып йоклап иткән, пси килеп йоклап калган шапанда. Ул уянгач, уңайсызланып теге псине уятас килмичә, шапанның кая нәрсә дип әйтәләр, шул бер читен кисеп ташлаган ди хатта. Шулай торып киткән ди. Менә шундый хөрмәт. Мен әйтәм, менә Төркиядә мәсәлән бер җәнлекне рөхсәт юк мәчеткә керергә, псигә рөхсәт ул. Псигә рөхсәт, шуңа күрә мен әйтәм, анда Төркиядә мин хатта бер вакытта намазга дип кергән идем мәчеткә. Шунда бер пси кирип юынып ята. Шунысы кызык. Миңа кызык күзгә ташланды, чөнки кеше бит мәсәлән намаз алдыннан паклана, ничек тахарат ала, бу пси юынып ята хатта. Шунысы миңа бик күңелгә хуш килде. Менә инде тегесе минем бик узын булды әңгәмә, шуңа күрә менә бусы икенче шунда тамамлап куйыр идем, әмма üzülüp gitkäç men әйтәм, белмим кайсы җирдә бу туктады. Шуңа күрә тагы бер нәрсә хакында сөйләргә дә, бәлки тамамларга кирәктер. Менә элек мәсәлән ул нет худа без добра дип әйтәләр мәсәлән, элек ул авылда Тимурское движение, Тимур хәрәкәте дип атаганнар. Тимурда бит күрдегезме ул? Татар исеме мәсәлән, Тимур дигән. Әле минем бер вакытында абый мисал чакта ул әйткән, мин ди малаемны кайта Тимур кушырга кирәк. Мин улаттырам, ничек ул урыс исеме куша икән. Ул киресенчә безнең исем икән ул. Ул урыс алган шул теге Тимур его команда дип. Анда игътибар иткәнсездер, хатта Гайдарда язган фамилия Тимурның һәм абыйсын исеме Гараев дигән. Гараев Тимур дигән татарлар хакында анда язган ул. Әле Тургеневта хатта
татар нәселеннән дигән, шуңа күрә ул хатта теге кайсы сүзләр белгән, ниткән, анда Базаров дигән, тагы нәрсә дигән, Рахметов дигән, күрдегезме? Рәхмәт дигән, Рахметов, Базаров дип, алар канларында сизеп торган менә бәйләнеш ул татар халкы белән, төрки халыклар белән. Шуңа күрә алар инде язганда да, хатта шул теге Булгаковны алыгыз, анда да бар бер язган ние нәрсә дигән, Ханский огонь дигән, анда шунда да хатта ул ниткән, Булгак дигән, ул һәр кайсы бигрәк тә ни алыгыз, Александр Иванович нине Купринны мәсәлән, ул да анда кайдадыр татар сүзләрен куллана, хатта татар җөмләләрне куллана, шулай итеп кулланып ята, чөнки ул да анасы татар булгач, теге князь Мурза имеш, анасы Куланчаковлар Мурза шуннан булгач, алар бит Петр I 1721 елны, гафу итегез, 1713 елны карар чыгарган. Бездә йөзләрчә мурзалар булган. Алар һаман элек мазаклап та әйткәннәр татарны. Нинди татарны алма, шул князь, ягъни мурза дип аны дип нәрсә дип. Шуңа күрә мазаклап татарларны князь дип көлешеп, көлемсерәп, хатта ата биргәннәр икән. Менә шунда ул алар 13 елны Петр I инде карар чыгарган, ул вакытта бай татарлар булган бик шундый. Шуңа күрә карар чыгарган, кем мәсәлән үзгәртми үз диненә, православ диненә күчми, мәсәлән мусулман диненнән, шуларның мәсәлән теге кулларын алалар, бөтен байлыгын алалар. Чөнки алар мәсәлән православ куллар, беләсез инде, куллар шул ниләр крепостный дип атыйлар. Кул инде шул урысча рабы, шуларны мәсәлән аларның хакы юк, мусулман динен кешесе булып ди, ул православ кулларга хуҗа булырга аның хакы юк дип шулай карар чыгарганда, анда талай байтак дип әйтәләр, җитәрлек кеше динен үзгәрткәннәр инде, байлыгыннан аерылмыйлар инде, нәрсә хәерче булып урамга чыгып китәләрме инде, байлыгыннан аерылмыйм дип. Шунда кайсылары хатта калган үз динендә калган, әмма яхшы ягы да бар анда, ул вакытның җәмәгать татарга рөхсәт биргәннәр, нәрсә дип әйтәләр, частный извозды, аларга рөхсәт биргәннәр, мәсәлән шул халыкны йөртергә. Шуңа күрә хатта шул Казаннан алыгыз, барабыз дигән, анда күбешендә бәйрәм булса киләләр икән, төрле авыллардан бәйрәм кылырга Казанга. Шунда алар арбага утыртып, чанага утыртып, бәйрәмдә урысның масленицем нәрсәме шунда хатта, инде килсәләр шунда шәһәргә, ул барабыз дип торган татар, ул урысча белмәгән, дөрес тә хак сүзләре Габдулла Тукайның, татар халкы урыс телен белмәгән. Шуңа күрә урыс белгән иде, шуңа күрә ана Александр Николаевич Островскийны алыгыз, хатта ул да менә китапларында кулланган, бик язуларында кулланган, әсәрләрендә һәм кинода да карыйсың, анда Ничкин дигән сәүдәгәр, анарга килә шул теге малай анасы белән, ул теге күпме хезмәт хакы аласың дип сорый, һәм анарга нәхәтле 100 сум елна дигәч, по-татарски юк, по-русски нет дип әйтә, һәм аның теге хезмәт иткән йортында, гаиләсендәме, йортында хезмәт иткән бер ханым белеп алгач, бу ике кызга да өйләнәм дип әйткәч, бу Бальзаминов теге анасы таң кала, аңын югалта инде, үзенә калса, бу сәүдә хезмәт иткән кыз кеше әйтә, син инде урысча әйтә, да ты чувствуешь хоть малости, нәрсә ди, как татарин дип, нәрсә ни шулай дип әйтеп сала. Шуннан белгәннәр, шул татар сүзендә белгәннәр, гырык-гадәтләрен белгән, татар халык тырышмаган өйрәнергә урыс телен. Шуңа күрә урыслар, сәүдәгәрләр, алар инде акча, файда килә дип, барыш дип атаганнар. Шул барыш та татар сүзе, кемдер әйтә, түрк ди, җәмәгать әйтә, мин төрки халыкларыбызны, туганнарыбызны бик хөрмәт итәм, әмма шуңа карамастан әйтәс килә, сәүдә булды. Сәүдәгәр татар,
ул күбесе алар мал караучылар, мал карап, ниләр инде далаларда көтү карап шулар йөрделәр. Татарныкы сәүдәгәр базарда. Шуңа күрә урыс сәүдәгәрләре хатта аларны инде өйрәнделәр татар сүзләрен, чөнки татар өйрәнәс килмәгәч, если ди нәрсә дип Магомед не идет, если гора не идет Магомету дип, шуның шикелле әйтем дә бар. Мин инде безнең дингә кагылмадым дип ышанам инде, чөнки бу әйтем генә шулай. Әллә нәрсә яман рәвештә, рәвән яман фикер түгел инде бу. Шул әйтем бар урыс халкында. Шул кебек алар инде мәҗбүри татар телен өйрәнеп шулай кулланалар, чөнки сәүдәгәр акча өчен беренче урында акча аларын. Безнең татар халкы ник әйтерсез урыс менә уңмаган ул вакытта бер андый уңышка уңмаган түгел инде, юк, алай хата әйтәм. Уңышка алай шундый рәвештә ирешмәгән. Алар мусулман булган, алар мәсәлән Үзәк Асияга бара, анда татарча сөйләшәләр, аларны берчә аңлыйлар. Һәм Төркиягә барсын, Үзбекстан җиренә барсын, Казакстанда булсын, кайда булсын, я Таҗикстанга бар, фарси сүзләре куллана, Төркменстан җиренә барсын, Кыргызстан җиренә барсын, төрле җиргә, төбәкләргә барсыннар, чәй, шикәр, әллә нәрсә сатыпмы, нәрсәме. Икенчедән мусулманга ышаныч бик югары. Икенчедән мусулманнардан, менә сәүдәгәрләрдән, менә Рәсәй күләменнән килә, Рәсәй дәүләтеннән, Рәсәй иленнән аларга ничектер ышаныч күп булган, бу мусулман кешесе дип, хатта салым, ягъни налогны әзрәк алганнар. Ул шундый ачык мәгълүмат, һәммәсе белә, әмма кемдер белми, шуңа күрә мин аны әйтеп салам инде. Шуңа күрә татар халкы, сәүдәгәрләр бик күп булган, революция кадәр хатта һәр төбәктә үзләренең миллионер татарлар булган. Менә шул Екатеринбург мәсәлән, шул якта ул инде өлкә дә булмаган үзәге. Өлкә үзәге андай Пермь булган хатта. Бу Екатеринбург кечкенә генә уездный город, шунда хатта 3 бер туган миллионерлар, Гагафуровлар. Аларның йорты Екатеринбургның читендә, анда бер бар Агафуровский дача дип, анда СССР чорында хатта теге ми акыл ширле кешене шунда урнаштырганнар. Шуңа күрә анда бер инде Агафуровский дип дача дисә, анда аңлыйлар инде шулай дип, шулай кабул иткәннәр инде шундый фикерне. Шуны инде Оренбургны алыгыз, анда да мәсәлән шул бер туганнар, ни Махмуд бай, Гани бай, Ахмед бай, 3 бер туганнар, тегендә дә Екатеринбургта мин аңладым 3 бер туган, монда да 3 бер туган, алар шул теге миллионерлар булган. Хатта Акчуриннар булган байлар, кемнәр бик күп Рәсәй күләмендә. Әле берсе әйткән, революция булмаса, ул татар купецлары, сәүдәгәрләре һәммә җирен Рәсәйне басып алырлар дип шулай дип әйткән. Чөнки әйтәсем килә, ул вакытта беләсез инде безнең менә байып яткан хәзер Рокфеллер, нәрсәләр, ник менә алар Америкада, кая, бүтән илләрдә байып киттеләр, исемнәре танылган, әмма алар Яһуди дип атыйлар аларны, кайсыларын бик күбесен ди, әмма менә Рәсәй күләмендә алар булмады. Күзгә ташланмады, алар турында мәгълүмат булмады. Чөнки аларда булган нәрсә дип атыйлар, оседлый право дип нәрсәме, алар мәсәлән әле кайсы шәһәрләргә торырга ярамаган, бигрәк күрдегезме, менә капитализм бик нитеп үсеше, ул инде Николай II вакытында, Николай II бүтән патшаларга караганда ул Яһуди халыкны яратмаган, аларга бик күп нәрсәләр инде бит нәрсә тыеп торганнарга, шуңа күрә хатта менә 740 дигән каян килгән ул җир. Ул менә поезд килә икән, аларга теге рөхсәт булмаган килеп торырга шәһәрдә, алар сәүдә итәләр, шуңа күрә аларга поезд белән иртә белән киләләр мәсәлән шәһәргә, эшен итә, акча ясыйлар да кайтып китәләр, шулай гел ниткәннәр. Шуңа күрә дә кемдер әйтә, ул ди революция курган ди, шул яһудилар, чөнки аларга ди патша ди ирек бирмәгән, шуңа күрә дөрестә карап торсаң, менә беренче хөкүмәтне алыгыз, мәсәлән, Мәскәүдә беренче хөкүмәт булды, Ленин астында кемләр алыгыз әле? Дзержинский поляк инде яри, калганнарны алыгыз анда, ничә Зиновьев, Розенфельдме, нәрсәме, Каменев, аны да Яһуди фамилиясе булган, тагын инде бик күп мәсәлән Яһуди кешеләр анда шул теге идарә иткәннәр, министрлар советында, хатта
теге нәрсә инде СССР 22 елда оешкан СССР, шунда җитәкчеләгәннәр хатта. Хатта Сталинның инде дә алар күп булганын белеп торасы инде, хатта менә министр иностранных дел Молотов, ул инде аның яһуди, ул аның икенче фамилиясе инде тагы кемләр тагы һәммәсе. Менә революция кадәр Александр II патша ул аларга ирек бирмәгән, сәүдә итәргә, шуңа күрә татар мусулман бик киң күләмдә эшләгән, аларга бик андый каршылык булмаган, аларга хатта менә күрдегезме Петербургта ул теге Наполеонга каршы сугышканга уңышларга ирешкәннәр, шул безнең татарлар, шул башкортлар белән, шуңа күрә аларга татарга Петербургта рөхсәт биргәннәр мәчет төзергә. Алар инде 1900 әллә шул 10-нчы, 14-нче, 13-нче елларда ничәләрдә 100 елнага багышлап зур мәчет төзгәннәр. Ул инде хатта эшләгәнме советлар вакытында, юкмы, әмма соңдан эшли башлады. Менә Мәскәүдә советлар вакытында да хатта мәчет шундый рәвештә төзгәннәр. Алар улица Землячки дип, Татарский переулок дип, шунда хатта булган. Ул чөнки СССР чорында әле беренчедән Олимпиадага халык килгән 80 елны, гарәп илләреннән бик күп ул шул мәчеткә намазга барганнар. Иң беренче нинди сәбәп җәмәгать ул инде төрле илчелек, ягъни посольство, алар гарәп илләреннән ул вакытта СССР бик Америка каршы булды, Америка яклы Израиль булды, СССР гарәп илләренә ярдәм итеп, хатта Асуанская плотина дип төзеп, төрле гарәп илләренә ярдәм итеп, шулар белән дуслашып торганга күрә, аларның посольстволары бик киң күләмдә булды безнең Мәскәүдә. Шуңа күрә аларга, мәсәлән, йома көнне йомга намазына барырга кирәк бит. Шуңа күрә шул мәчет эшләп торды. Әле әйтәсем килә, ул ничә мин аны кызганычка каршы бер бармадым, анда вакытында мөмкинлек булса да, әйтәсем килә, сез аны шул мәчетне күрәсегез килсә, элек хәзер бит аны ишеп ташладылар да, яңаны төзделәр. Менә Покровский ворота бар бит кино. Иң беренче серия, икенче башлап китәме, беренче серия башлап, бигрәк тә беренче серия башланганда, аны шул җир башы кара, Акуджавмы җырлый, шунда хатта шул мәчетне күрсәтеп китәләр шул мәчет, шул кинога кирип калган безнең мәчетебез хатта. Менә шуның белән бәлки тамамларга кирәктер, чөнки мин хәзер тагы кызып нәрсә китсәм, ул кемгә ошап җитмәс, әйтер бик озын сүз. Татарда әйтем бар, ул монда килешәме, юкмы, күп сүз, бук сүз ди, белмим. Кыска гына сөйләп ул булмый, чөнки кызык булса, минемчә, ул кызык әйтемнәр, кызык сөйләү, минемчә, ул тәмле ризыкка ашап китә. Тәмле ризыкны күп булса да кеше ашый, тәмсез булса, аз булса да ашамый. Шуңа күрә, әгәр дә кызык булмаса, ул кыскасын да тыңламый хатта, кызык булса тыңлыйлар. Менә шуның белән тамамлыйсым килә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Кызыксынсагыз, бәлки шундый рәвештә тагы сезгә төрле шундый тапшырларны сезгә тәкъдим итермен, юллармын. Рәхмәт, исән-сау йөрегез.